Нәрсә соң ул моң? Минемчә, моң тышкы бизәкләргә мохтаҗ түгел. Аңа бер нинди өстәмәләр кирәкми. Ул күңелдә булырга тиештер дип уйлыйм. Моң җырчының тышкы кыяфәтендә, гәүдәсендә, рухында. Хәзер чыгыш ясаячак җырчыларыбыз нәкъ шундыйлардан. Сезнең алдыгызда тамашачы мәхәббәте номинациясендә җиңүчеләр. Рәхим итеп каршы алыгыз. Люция Рәхимова, Казан, 41 яшь, Шияләр җыры белән. Һәм инде баянда Кирам Сәтиев, Татарстанның халык артисты. Юкмы? Әле түгелме? Рәхим итеп каршы алыгыз. Яңа номинация. Әйе. Yolumuz diyeler, Kuyaşla üreler, Kızara şiyeler. Siz ikev, Var kilgen diyeler. Kuyaşla üreler, Kızara şiyeler. Siz ikev, var kilgen diyeler. Sızlar, tatlılar, irinler temi var. Ulvime deyip ürelesin şiyeler. Sevgilin yeşergen aşıklar şekilli, kızarıp başların diyeler. Bu yaşka üreler, kızara şiyeler. Siz ikev, var kilgen diyeler. Bu yaşka üreler, kızara şiyeler. Siz ikev, var kilgen diyeler. Yuşul tügelme, Ağızda tügelene, Ulvime deyip ürelesin şiyeler. Eşediz ceylerde, Yaratıp özeyde, Soğlama diyeler. Tuluşup düşkenler, kıpkızıl şiyeler. Siz ikev, bәхетле diyeler. Tuluşup düşkenler, kıpkızıl şiyeler. Siz ikev, bәхетле diyeler. Siz ikev, bәхетле diyeler. Siz ikev, bәхетле diyeler. Миңненур Садыкова, Саба районы, Шәмәрдән авылы, 66 яшь, Сибелә Шәшем, татар халык җыры.
Резида Юдина, Яршаллы шәһәре, 50 яшь. Бер елганың 2 ярында җыры белән. Фәннур Сафин сүзләре Сәүбән Шуганаев күрә. Taşlıyım deyip yalğış Bəxtimni suğa salğanıma
Кайтыр. Кайтыр шикелле. Кайтыр. Халим Сибгатуллин, Казан, 69 яшь. Үпкәләсәң, әйдә үпкәлә җыры белән. Булат Юнусов сүзләре һәм кие. Yalğız uzgan yazlar, sinsiz atkan tаңнар, көңілләргә кірген кез маңа. Unutulgan инде яшьли сөйгән ярлар, дөнья мәшәкате тула. Үпкәләсәң әйдә үпкәлә, тик кайгылар белән түләмә. Сыңлап кына килгән газиз яр, күз яшьләрем генә булып кал. Сыңлап кына килгән газиз яр, күз яшьләрем генә булып кал. Алга әле безнең сөю таңа диеп, өметләндермәші güzelim. Нигә кирәк инде сыңлап килгән бәхет, түзә алмас кебек йөрәгем. Үпкәләсәң әйдә үпкәлә, тик кайгылар белән түләмә. Сыңлап кына килгән газиз яр, күз яшьләрем генә булып кал. Яқты йылдыз болып, сыңлап кына балқып, ул сөюім сүнде атылыда. Үзгәләнә үзәк, тик бер генә теләк, я Ходаем бирче сабырлык. Үпкәләсәң әйдә үпкәлә, тик кайгылар белән түләмә. Сыңлап кына килгән газиз яр, күз яшьләрем генә булып кал. Үпкәләсәң әйдә үпкәлә, тик кайгылар белән түләмә. Сыңлап кына килгән газиз яр, күз яшьләрем генә булып кал. Сыңлап кына килгән газиз яр, күз яшьләрем генә булып кал. Сәхнәдә Гөлсем Галиева, Башкортстан, Краснокамск, Никола Березовка, 62 яшь, Сирин җыры белән. Илсөяр Туманова сүзләре, Марсель Иванов.
Uçraşkanda bana birdin Hoş izli oppak sirin İsirtip sirin isine Eyttirdin yürek sirin Muhabbeti sirdeyken Anladım varı büyün Sirin şeşkesi dey makur Ulasaydı durmuş gügen Muhabbeti sirdeyken Anladım varı büyün Sirin şeşkesi dey makur Ulasaydı durmuş gügen Sirindinde ak tüslüsü Yazılarda kübrek bulsun Bu dünyada her aşık can Siyen yarımdan umsun Muhabbeti sirkeliken Anladım varı büyün Sirin şeşkesi dey makur Ulasaydı durmuş büyün Muhabbeti sirdeyken Anladım varı büyün Sirin şeşkesi dey makur Ulasaydı durmuş büyün Saflık bilgesi ol Şuna siyem ak besli Ak sirinler arasında Sinde öpkışlar disli Muhabbeti sirdeyken Anladım varı büyün Sirin şeşkesi dey makur Ulasaydı durmuş gügen Muhabbeti sirkeyken Anladım varı büyün Sirin şeşkesi dey makur Ulasaydı durmuş gügen Şeşkesi dey makur Ulasaydı durmuş gügen Gülsinen Sadıkova, Ulyan şahari 51 yaş. Irtada gina turam, Tatar xalq jiri. Irtada gina turam, yolu başı var, Yingenere meşalin yavına
ömrüm boyu gidem beröne. İrtedegine duran yolu başıgan Buray dizip alan pamıştan Nige manalı seni deyip sıramağız Manalı bala buldum doğmuştan Nige manalı seni deyip sıramağız Manalı bala buldum Надил Шакиржанов, Орша, Яңа Кенәр, 54 яшь, сине көтәм җыры белән. Алмаз Хәмзин сүзләре Рөстәм Вәлиев көле. Mene dağı güzüler gitti Mene dağın yapraklılar Salkın kızının sarı tüsü Sağır sara güngel bıyığa Kuydan sine ezelim miken Kışlar veren gittim miken İnlerimde talmaz jilken Yollarımda sarı şirem Kilsin, kilsin uzun kil Yarama şuna ben Kilsin, kilsin uzun kil Elere soğugen Kilsin, kilsin uzun kil Yarama şuna ben Kilsin, kilsin uzun kil Elere soğugen Kızının sarı tüsü Üşügen melle bıyığı Sin yaşayaş yaşayım indi Canım bilen sina sıyında Gitsin gilsin uzun kil Yaradan şuna ben Gitsin gilsin uzun kil Elere soğugen Barın kışqa Kız yayınған tağın kışqa
Ümitimini yuqa bağlı Bıyıldı kış tutar buşqa Kilsin, kilsin Uzunki Yaradan şunu ben Kilsin, kilsin Uzunki Eli de sığdığı Kilsin, kilsin Uzunki Yaradan şunu ben Kilsin, kilsin Uzunki Eli de sığdığı Kilsin, kilsin Uzunki Eliga sığdığı Eliga sığdığı Eli de sığdığı Nuriya Nizamova, Qozon, 69 yaş, Sandoğaşım, güzelim, Tatar xalq jiri. Sana doğaşım güzelim Bir bırakma talı uzagan Sana doğaşım yetip sayara ayısı talga unasam güzel
Сәхнәдә Илдус Камалов, Лениногорск, 51 яшь. Дим-дим, татар халык җыры. Jilfer demedim yergen şakta demedim Jilleri oşa uyanamana Yanıp giyip demedim yergen şakta demedim Dostlar oşa gügelemene Yanıp giyip demedim yürgen şakta demedim Dostlar oşa gügelemene Jilfer demedim jiller ise demedim Jillerini ola gitüve Demedim dostlar böyle demedim bir ömür gitüve Gügellele demedim dostlar böyle demedim bir ömür gitüve Jilfer demedim yavalık şile demedim Niki jilfer deye nige yok Sezene gitmek demedim yok Dostlar demedim ile de tügel gide de yok Sezene gitmek demedim yok Dostlar demedim ile de tügel gide de yok İle de tügel gide de yok İle de tügel gide de yok Ahmet Бек рәхмәт. Хөрмәтле дуслар, сәхнәдә тамашачы мәхәббәте номинациясендә җиңүчеләр. Рәхим итегез сәхнә түренә. Тамашачы мәхәббәтен яулаучыларны котларга сәхнәгә Акчарлак газетасының баш мөхәррир урынбасары, журналист, җырлар авторы Эльмира Флюнны чакырабыз. Һәм инде беренче булып Лютсия Рәхимовага тапшырылашлай бит. Татарстан Республикасында узучы Алтын Тавышка, Алтын Акчарлак халыкара җыр бәйгесендә катнашып, финалга үткәне һәм татар җыр сәнгатенә керткән өлеше өчен Лютсия Рәхимова. Сезнең алкышларыгыз. Мигнур Садыкова. Резидә Юдина. Халим Сибгатуллин. Спасибо. Гөлсем Галиева.
Хәсинә Садыкова. Надил Шакирҗанов. Нурия Низамова. Һәм Илдус Камалов. Достар, тагын бер кат көчле итеп алкышларыбызны бирегеләйдегез әле. Менә әйтә мондый бәйгеләр булганда бигрәк тә шәбин диеме. Шушындый бәйгеләр, шушындый бәйгеләрдә кешегә алга барга стимул бирә. Менә үземнең дә әллә нинди эшләр эшлисе килә башлады әле минем. Нинди эшләр эшлисең килә? Торып тора әле сиңгелләре. Менә безнең залда хөрмәтле жюри утыра. Шуларны игълан итәсең килә әллә? Аларга да алкышлар бирегәл достар, әйдәгез әле көчле алкышлар. Җыр сәнгатенең бөтен нечкәлеген, авырлыгын, матур һәм башка якларын белгән затларыбыз Татарстанның халык артисты Габделфәт Сафин. Татарстанның халык артисты Рөстәм Закиров. Татарстан Республикасының атказанган матбугат һәм масса күләм коммуникациялар хезмәткәре Рузилә Сафина. Әгәр дә җыр тыңлаганда син эчтән генә елыйсың, бөтен тормышың күз алдына килә икән, димәк ул җырчы моң иясе. Әйе, һәр җырчының үз моңы, әмма Раббыбыз моңлы тавышны теләгән кешесенә генә мул итеп биргәндер мөгаен, шулай бит? Дөрес, Гөлнара. Универсаль артист номинациясенең җиңүчесе Нурдания Низамова. Буа районы Түбән Ратбаш авылы, 59 яшь. Адаштым җыры белән. Нурия Измайлова сүзләре, Илһам Хисматуллин кие дуслар. Aşıqlar yalğışığa bular, aşıqırğan iktir yarattım. Aşıqlar urman, yalğışlarım buran, yigire yigire küre buadaştım. Aşıqlar urman, yalğışlarım buran, yigire yigire küre buadaştım. Aşkın ular ülkeleşke bular, yoksul mini sabır kanadım. Aşkın ular urman, urmanlarda buran, küle küle küre boğadaştım. Aşkın ular urman, urmanlarda buran, küle küle küre boğadaştım. Şaşın ular felaketke eyledi, Akmilisini şaşıp yarattım. Qaraşıların urman, güzü yeşillerini tıman, yılı yılı kire boğadaştım. Qaraşılar
Жырлый кереп Адашытын Бик Дуслар, зур рахмәт. баянда Илгиз Закиров. Җиңүчене котларга сәхнәгә Эл Матурлык студиясе директоры, халыкара квалификацияле косметолог, эшлекле хатын-кызлар клубы әгъзасы Эльза Дәүләтбаеваны чакырабыз. Хәерле кичләр. Сезнең тавышыгыз миңа бик ошады. Сезгә 5 меңлек сертификат бүләк итәм. Матур булыгыз. О, шәп. Әфәрин. Грамота. Уңышлар сезгә. Бик зур рәхмәт. Котлыйбыз.